Киш, исәнмесез. Минем исемем Гөлнара, әйдәгез танышабыз. Һәм минем күрүемчә, безнең бүген күп кешеләр бар, беренче тапкыр монда килгәннәре. Һәм әйдәгез алар белән танышабыз һәм кыскача штаб турында сөйли башлыйм. Штаб татар ул безнең шундый оешма Мәскәүдә, без менә шундый җылы өебездә, шундый татар өебездә дип әйтсәм дөрес була инде, җыелабыз һәм безнең шундый бар традиция, һәр якшәмбе без сезнең өчен шундый якшәмбе яшьләр кичен уздырабыз. Бу кичә сезнең өчен, гомумән сезнең өчен күрүегезчә, безнең бүген монда студентлар гына. Бу кичәдә сез яңа кешеләр белән танышасыз һәм яңа кешеләрне безгә монда киләсез, алар белән танышасыз һәм шулай итеп бергәләп татар телендә матур итеп, җылы итеп татар телендә сөйләшәсез, аралашасыз һәм татар җырларын җырлыйсыз. Кемдә булса, гармунда безнең баяныбыз да бар, гитарада безнең Альмир матур итеп уйната татар җырларын. Бүген дә уйнарбыз дип өметләнәбез, шулаймы? Вадим әйтте, Ильястан сорадым, Вадим әйтте. Әйдәгез уйныйбыз һәм безнең дә монда бик күп уеннар бар. Нинди уйнасагыз килсә, әйдәгез оештырабыз бүген кызыклы кичәне. Планда безнең бүген иң мөһиме ул әлбәттә безнең киләчәк татар яңа елы. Беләсезме? Безнең 18 декабрь 7-дән башлап 12-гә кадәр яңа ел була. Беләсез бит инде? Әйе. Һәм безгә менә шу 18 декабрьгә кем менә точно бара. Әйдәгез күрсәтәбез, кем бара. Партизанская метросында, Измайловский Кремльдә булганыгыз бармы анда? Бар. Гөлнас сөйләр сезгә ничек анда матур, анда бөтен җирдә граффити. Анда барганда бик матур яннарда фотосессия ясарга була. Һәм анда безнең керү җире дә бик матур. Анда безнең бар лаунж зона аста һәм икенче этажда безнең зур инде шундый помещение. Һәм анда безнең диджей була, үзебез алып баручы. Һәм һәрберегез кем чыгыш ясыйсы килә, әйтегез, чыгыш та ясап була. Әйдәгез программада кем катнашасы килә, шуны кертә алабыз программага. Һәм без теге елны Тайны Сантаны үткәрәбез дип сөйләштек. Тайны Сантаны беләсезме нәрсә ул? Да, беләбез. Ясыйбызмы? Ясыйбыз. Ярар, бу әлбәттә безнең 18 декабрь. Сез дусларыгызны чакырыгыз. Безгә бит сез яңа кешеләрне чакырсагыз, сезгә дә бик уңайлырак һәм кызыграк була. Һәм яңа кешеләр килсә, безнең хәзер төп вопрос инде ул әлбәттә яңа елыбыз ничек үтә. Менә бар матур площадка, бар анда диджей була һәм безнең өчен шундый зур помещение. Анда безгә хәзер күбрәк кеше җыярга кирәк. Менә бүгенге килгән кешеләр, әлбәттә инде без сезне чакырабыз һәм сезгә шундый мөрәҗәгать итәбез, дусларыгызны чакырыгыз. Алар бөтенсе килсеннәр, белсеннәр шу вечеринка турында. Уйлап кирәк ничек ясарга бу вечеринканың афишасын һәм анонсын. Сез үзегез, без инде анонс ясадык һәм ул афишаны сез дусларыгызга җибәрә аласыз. Анда номер да бар, кая килергә дә язылган һәм номерга шалтыратып белеп була. Менә хәзер инде бу шу яңа ел турында мин сезгә шундый просьба түгел инде бу ничектер сезнең өчен бит.
как бы безнең өчен түгел, сезнең өчен яңа ел шундый яңа елны ничектер бетереп, шулай вечеринка ясыйбыз килә һәм әйдәгез бергәләп уйлыйк, ничек аны күңелле алып барырга. Мабый һәм беләсез инде бу безнең идейный вдохновитель, штаб татар турында һәм иң төп максат турында сөйләп бирә безгә. Менә безнең нәрсә инде штаб турында берәнди сораулар булса, без әйтелик сезгә инде. Гүлнара, кстати, гел татарчадан сөйләдегез, бик яхшы, мин дә инде тырышып карармын да. Вот, значит, менә монда без нигә җыелабыз? Без җыелабыз монда татарча сөйләшергә. Менә әйдәгез үзара татарча сөйләшәйек. Менә хоть бер кич атнага менә җыелышып татарча үзара сөйләшәйек. Менә безнең бит нинди, значит, без бит күп кеше безнең дә татарча иштән белә. Күбебез безнең күп кеше аңлый, күп кеше сөйләшә. Но без аны менә ничектер иштә тотабыз, и иштә тотып без үзара сөйләшмибез. Менә ничек безгә сезнең белән психологияны үзгәртеп, менә аны шундый горурланып, значит, метродама, койдама сөйләшергә. Ул бит татар теле, ул бит как элитный шундый менә виповский элитный менә шундый иттереп аны, значит, аңлап инде үзара татарча сөйләшергә. Менә татар җырларын җырлайбыз. Менә әйтәгез, менә бүген барбыз да татарча үзара сөйләшәйек. Татар теле ул бик матур тел, белсәгез инде дә. Нинди менә җырлар, сүзләр безнең бар инде, менә исемнәр нинди бар. Безнең инде менә штаб турында нәрсә инде? Безнең штаб барбыр, ул шутлана инде мусульманский. Менә без беренче ифтарлар үткәрәбез. Без хәзрәтләрне чакырабыз. Менә 2 көн элек без монда чакырдык хәзрәтне. 2 Мәскәүдә эшләгән, ул татар национальный темада инде шуларны искә алып, шуларга дуа кылып инде, менә шундый 2 көн элек безнең аксакалларны, бабайларны, әбиләрне безгә чакырабыз инде. Вот. Бүген безнең яшьләр, студентлар шулай итеп үзегезнең дусларыгызны безгә чакырыгыз, тоже значит безнең белән аралашырга инде. Менә без сездән көтәбез ниндидер ничек татарча инициатива. Менә шундый берәр инде нәрсә чаралар теләйсез үткәрергә, без аны бергәләп үткәрергә. Менә шундый күбрәк сторислар көтәбез инде әйттек дә. Менә бүген конкурс сторис буламы безнең? Безнең бик конкурс сторис бүген була. Нинди кем урын ала, без хәзер бер күчтәнәшләр биреп, менә сезнең фантазияның нисебендер шулай итеп вот. Безнең без кичтән кинолар төшерәбез инде, менә тоже карагыз, лайклар куегыз. Менә ну яңа ел, значит, менә безнең штаб нәрсә белән аерылып тора. Икенче оешмалардан, например, да, безнең барбыр идеология, безнең идеология татар телен сакларга. Безнең штаб ул теге развлекательный җырлар җырлап кына түгел, без менә гел шундый идеология. Безнең штаб бик зур благотворительный эшләр алып бара. Менә безнең 10 балалар йорты бар да, без постоянно җөрибез инде Инстаграмны карасагыз безнең. Без аерылып торабыз, менә безнең основа идеология ул тренингта. Тренинг. Менә без кич буе сезгә әйтәбез, татар теле, нинди матур татар теле кирәклеген аның менә һәрберегез сезнең иштән татар теленең кирәклеген белергә инде менә. Җаваплык менә сезнең ничек ул татар теле сезгә килгән, менә сезнең әбиләр, бабалар, алар сезгә аны тапшырганнар бит инде, шулай бит инде. Ул татар теле сездә туктамасын, ул сезнең балаларга элек шулай итеп bunlarga barsın ye indi, şulay bit indi. Менә шулай итеп сез аны уйлагыз. Менә во-первых, сезгә зур рәхмәт, перепись булды. Без эшләдек, сездә күп булыштыгыз безгә, значит, менә без күп кинолар төшердек инде монда, ничаклы монда чаралар үткәрдек. Вот, хәзер, значит, теге воскресенье безгә кирәк комментарий, да? Менә бик рәхмәт яздыгыз комментарий. Без беренче топта хәзер комментарий буенча без яздык бер кичкә 250 комментарий. Ул бик күп шутлана. Да. Bilmeyim kim yazgan kim yazmayın o 250 biz жидек да вот шуңар инде комментарийлар бик кызык бик матур шундый политический инде ул тоже ул бер теге какой-то безнең чара шундый булды инде. Менә шулар шуннан сездән көтәбез шундый менә
нәрсә теләкләрегез? Менә безнең штаб нәрсә белән тагын аерыла. Безнең штабта ниндидер менә ничек ул татарча чудеса происходит. Менә жаңа ел ничек ул татарча менә? Могжиза. А? Могжиза. Могжиза, да, вот, чудеса происходит. Менә безнең штабта кеше өйләнә. Штабта кеше үзенең эшләргә киләчәктә партнерларын таба да. Менә бүген безнең елка. Беренче елка Мәскәүдә да. Вот, шулар кырыенда килеп, сторис ясап, үзегезнең хисләрегезне уйлап, менә бөтен нәрсә сезнең булачак инде. Менә шундый. Яхшы сезгә кич, яхшы җал итегез. Ну, только татарча сөйләшәйек инде бүген дә әйтегез. И СМС-та татарча сөйләйек. И киләчәктә дә әйдәгез татар телен күбрәк кулланырга кирәк безгә. Без аны күбебез беләбез, күбебез аның белән сөйләшәбез. Әйдәгез татарча сөйләшик бүген. Яра, рәхмәт, яхшы кич сезгә. Исәнмесез, минем исем Алмаз, мин укыйм МГТУ имени Бауманада, икенче курста. Үзең каян килдең? Үзем Пензадан. Минем исемем Ясмин. Укымын РГАУ Тимирязевка. Первый курс. Килдем Мәскәүдән. Исәнмесез, минем исемем Лина. Мин уким МГМСУ имени Дакимова, первый курстан. Мин килдем Мәскәүдән. Меня зовут Рената. Я закончила уже РГГУ. Работаю в госкорпорации Росатом. Меня зовут Лейсан. Я учусь в Сеченово, на факультете фармации. Вот и все. Меня зовут Радмила, я тоже из Уфы. Учусь на 5-м курсе литературного факультета РНИМО имени Пирогова. И сейчас, кстати, я участвую в конкурсе «Мисс РНИМО имени Пирогова». Вот, буду рада, если вы поддержите меня в голосовании. Смотрите, визитки, они очень классные. Вот. Меня зовут Камила, мин Казандан килдем. Мин высшая школа экономики да Украины. Магистратура, да. Меня зовут Камила, я со Ставрополя, учусь там же в магистратуре в Северо-Кавказском федеральном университете. Беренче курс география факультета. Мин Мәскәүдән килдем, но анасы из Мордовии, да. Мин Мишель. Всем привет, меня зовут Раис, мне 19 лет, сам я родом из Ульяновской области, город Димитровград. Учусь в Российском университете транспорта, работаю тренером по самбо. Всем привет, меня зовут Виль, я студент РАНХИКСа, 2-й курс. Все. Меня зовут Равиль, я учусь на 2-м курсе магистратуры Высшей школы экономики, я из Октябрьского, Башкортостана. Всем привет, меня зовут Эмилия, я приехала из города Альметьевск, учусь на 1-м курсе в КФУ на телевидении и здесь в школе авиации на стюардессу. Меня зовут Тимур, я тоже из Альметьевска, учусь в МГМСУ на 1-м курсе личфака. Вот. В свободное время хорошо играю в шахматы и обучаю, кстати. Всем привет, меня зовут Ильнур. Я закончил РГУ нефти и газа имени Губкина. Сейчас являюсь аспирантом в НИИ нефти. Вот. Сам я родом из Ульяновской области. Сәлмесез, минем исем Алсу, мин уким МПГУда, үзен Мәскәүдән, корни Нижегородскийлар. Меня зовут Тимур, я учусь в 1-м меди на 4-м курсе, лечебный факультет. Параллельно работаю в неврологии в Боткинской больнице. Сам из Саратова. Всем привет, меня зовут Руслан, учусь в РНИМО, 3-й курс. Участвую в конкурсе «Мисс РНИМО». Пожалуйста, голосуйте за меня. Давай, скидывай. Добрый вечер, дорогие друзья. Меня зовут Алина. Я тоже из РНИМО имени Пирогова, 2-й мед. Учусь на 3-м курсе. Буду врачом. Вот. И сама родом из Башкирии, из Башкортостана. Минин исем Ильяс. Мин тором Пинзаде, а если еще точнее Усть-Сузада. Рана минде 5-нче ел Мәскәүдә университетта РГУ нефти и газа имени Губкина бирә килдем. Сестрам балан, аннан соң познакомиться итәләрсез. Ну, если так спрашивать итәрсез. Меня зовут Ильфат, я из Уфы. Сам учусь в РУДН, 1-й курс геология направления. Закончил геолого-разведочный университет, сейчас работаю по специальности. Минем исем Надир, мин РУДНда укыйм, экология и природопользование факультетында, һәм мин Казаннан. Егетләр, кызлар, матурлар.
Менің исемім Влад. Мен оқимын РУДН, екінші курста. Мен бик яратам мафия ойнарға. Ойнайбыз. That's all. Менің есімім Альмир. Мен Московский авиационный институтны біттім. Қазір инде фармацевтический компанияда аналитик болып ішлеймін. Мен гитарды өнер яратам. Жерласыңыз келсе, ілдешіңіз. Менің есімім Ильяс. Мен оқимын РУДНда, 3-ші курс, нефтегазовое дело. Мен да яратам мафия ойнарға. Менің есімім Ильгиз. Бұл мен Қазанның КНИТУ университетін бітірдім. Қазір ішлеймін Мәскеуде геолог-разведочный компанияда. Барыңызға зор сәлем, менің есімім Алмаз. Мен РАНХИКСта оқимын, менің 21 яш. 3-ші курста оқимын. Өзім Башқұртстаннан. Барыңызға да қайырлы кеш, менің есімім Элина. Мен 6-ші курста оқимын, РНИМУ. Пирогов исемдәге РНИМУ университетында һәм татар якташлыгын җитәкчесе булып торам. Менә мен монда кызлар, егетләр утыра. Безнең 10 декабрьдә бик матур чара үтәчәк, Мисс РНИМУ дип атала. Һәм сезнең кадашыгыз килсә, безне менә 3 матур кызыбызны һәм егет. Ике матур кызыбызны һәм бер матур егетебезне сайларга поддержать киләсегез килсә, миңа языгыз, мен сезне списокларга кертәм. Анда группага язган. Динара. Я студентка 5-го курса, Евдокимова. Барыгызга да хәерле кич. Минем исемем Гөлназ. Укыйм 6-нчы курста РНИМУ имени Пирогова. Үзем Жигулевсктан, Самарская область. Мин катнашам Мисс РНИМУ в конкурсе красоты. Так что, пожалуйста, голосуйте за лучшую видеовизитку. Всем привет, меня зовут Ренат, мне 19 лет, учусь на 2-м курсе в МГМСУ, сам из Башкирии. Мен Башкортостандан, укыйм 3-ші курста медико-стоматологического университета, являюсь представителем своего землячества. Вот, продаю мед, тот самый, как говорится. Покупайте, если что, немного осталось, горчичный, там, цветочный, чисто по-братски от души сделаю скидочку. Всем привет, меня зовут Денис, я с Магнитогорска, учусь в РУДН, 1-й курс. Я Двина из Альметьевска, учусь в РУДН, 1-й курс на физика. Менің исемім Әминә, мен Әлмәттән, мен 3-ші курста РУДНда оқимын. Менің исемім Гузель, мен РУДНда оқимын һәм Әлмәттән. Всем привет, меня зовут Луиза, я из Казани, учусь в РАНХИКС на 2-м курсе на журналиста. Со всеми приятно познакомиться. Сәлемсез, мен атым Адилә, үзем Пензадан, вона мен Абдием, Устюз ауылынан. Интересный факт. Бер кешегенә тагын минем атым, исемем түгел, потому что, да, мишары они такие. Всего хорошего, приятного вечера. Здравствуйте, меня зовут Александра, учусь в строительном университете. Да, все, на этом все. Я еще из Казани. Хәерле кич, минем исемем Алина, мин Яшалладан, МКСУның 3-ші курсында оқимын. Здравствуйте, меня зовут Алина, я из Казани, 3-й курс МГМСУ, стоматолог. Кирәк түгел миңа ярты бәхет, һәм узгынчы хисләр ташкына. Гомер буе сөясемне бәллә, сиңа таба йөрәк ашканда. Бәхете